21 ноябрь көнне ел сайын ул Михаил Архангелны искә алу көне инде. Ул фәрештәләр башлыгы. Һәр йортны, һәр кешене усал тыннардан саклаучы дип санала инде. Безнең авылда шишәле бәйрәме дип тә йөртәләр. Көзге уңышлар җыеп алынганнан соң, шушы шул ашлыклардан инде менә шушындай ниләр, шишәләр пешерелә. Шуңа шишәле бәйрәме дип тә йөртелә инде. Кичтән йортка балалар да, олылар да инде менә без үзебез дә кичкенә вакытта шулай йөри идек. Танытмаслык итеп киенеп шушы көнне бер тавышта чыгармый идек инде, төрле костюмнардан һәрбер йортка керә идек. Хуҗалар инде безне кемдер танырга тырышалар я, танымыйлар я, кемдер итеп кабул итми инде, бу йортка усал тыннарны куркытырга кергән итеп кабул итәләр. Шуның өчен инде шушындай бидоннар белән электә шулар белән йөридек. Хәзер дә без инде балаларга да үзебезгә дә шушларны саклап тотабыз. Шул бидоннарга шушы шишәләрне бирәләр инде, һәрбер йортта шулай җыела. Балаларга инде әйтәбез, хәзер алар үзләре дә беләләр инде, кеше яшәми торган йортның да тәрәзәсен шакылдатып китәргә тиеш. Анда да усалтыннар кермәсен дигәнне дип аңлата инде. Җылы сөткә, ярты литр җылы сөткә 2 йомырка сыттым да, 1 чәй калагы тоз салдым, 1 аш кашыгы шикәр комы салдым. Генә чәй калагының яртысында сода салып җибәрдем. Гел әби чәй итәм инде. Үсемлек мае салып җибәрдем инде. 5 кашык сыйык май салып җибәрдем. Дә он кулдан төшкәнче әйбәтләп бастым. Әби әйтәдер инде, үзләнсен дип читкә алып куядыр инде, каплап өстен тастымал белән. Без инде хәзер ял итсен дип әйтәбез. 15-20 минутка ял иттердем дә, шуны алып бау формасында тәгәрәтеп тезеп куеп, шуларны менә шушындай кичкенә кисәкләргә бүлгәләп, табага тезеп, алдан кыздырылган нигә духовкага инде элек бит печтә пешерәләр иде. Хәзер инде без духовкада пешерәбез. Духовкага 30 минутка инде тыгып алдым. Бик кызыл булып, тәмле исләр чыгарып, менә шушындай шишәләр пешеп чыга. Аннан соң нәрсә пешерсәм дә, мин әби белән үскәчен, гел әби яндарак, әниләр гелештә булды инде. Минем әби нәрсә пешерергә әзерләсә дә инде, пешерергә тыгар алдыннан 3 тапкыр кашкыла торган инде шушылай. Һәрбер нәрсә пешерсәм дә, менә шулай әбичә инде каш кылып 3 тапкыр инде шулай тыгам. Бүтән әйберләрем әбинеке шикелле булып пешеп чыга инде. Менә шул.